الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي واعتصامي إلا بالله فسبحان الذي قال في كتابه الكريم وما تشاءون إلا أن يشاء الله نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة منجية من عذاب الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله داعينا إلى الله صلى الله تعالى وعلى أولاده وأزواجه وعلى خلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة بالحق أمراء المؤمنين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله عز وجل في كتابه الكريم القديم من بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه صدق رسول الله فيما قال أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم خرمت لدين قردش لرم الله سبحانه وتعالى قرآن كريم ده بزغا بلايدي بيته ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين Карада һәм диңгездә булганы ул гына белә. Һәм һәр нәрсә дә ап-ашык бу Коръәндә, бу китапта күрсәтелгән. Ягъни бу дөньяда, бу галәмдә нәрсә бар? Коръәни Кәримдә бу турында әйтелгән, мутлака әйтелгән. Кыскача гына әйткәндә, бүтән китаплар, нинди китапны укысак та, бүтән китаплар бары тик бер китапны аңлар өчен укыла. Бүтән китаплар бары тик бер китапны аңлар өчен وقلا حتى امام نووي رحمه الله وزن كتابنده مقدم مجموع كتابنده كان السلف لا يعلمون الفقه والحديث الا لمن حفظ القران الكجا زور غالمنا رب السلف غالمنا رب بر кеше قران ятлаганча хафиз булганча аңа фикхны да хадисны да өйрәтмәгәннәр бер дәрес дә бирмәгәннәр чөнки Коръан ятлау беренче баскыч булып торды ягъни хафиз булу ул беренче адым булды элеккеге галимнәре бу сарасында әгәр дә 100 ел элек карасагыз игътибар итсәгез хафиз булмаган бер галимне дә таба алмыйсыз мәсәлән Мәрҗани хәзрәтебез көненә 300 кабатлый торган булган мураҗага көн саен Эш жүз укый торган булган Мәрҗани хәзрәтебез. Һәр галимебезне тикшереп барсак, укысак, аның тарихын 10 яшендә, 15 яшендә, 6, 7, 8 яшендә тулысынча Коръән ятлап чыккан дип әйтәле. Нәрсәгә? Чөнки бу безнең нигезебез. Хәзерге вакытта бер кеше барлыкка килә, чыгып, мин зур галим имеш, тегендә монда укыдым, фалан галимнәрдән сабак дәрес алдым. Ләкин бер Михрабка чыккач хаталы рәвештә Коръан укый. Хаталана. Коръәнне белмәгән кеше башка фәннәрне ничек белсен? Чөнки бөтен китаплар бары тик бер Коръәнне аңлар өчен укыла. Бөтен китаплар, мәсәлән, сарф, нахву, тәҗвид булсын, фикх булсын, фикх та Коръәннән чыга. Фикх та Коръәннән чыга. Акыйда фәне булсын, ул да Коръәннән чыга, шулай бит. Әгәр дә Биологияны укысак, ул нәрсәгә кирәк? Коръәнне яхшырак аңлар өчен кирәк. Биология булсын, физика фәне булсын, башка фәннәр, бөтен фәннәр, бөтен китаплар бары тик бер китапны аңлар өчен укыла. Хәтта Коръәндә бөтен сорауларга җавабы бар. Без, бәлки без галим булмаганга күрә кайшак җавапны таба алмыйбыз, ләкин Коръәндә ул мутлака бар. Хәзер бер фикерне сезгә әйттем. Ул да булса, Коръәндә бөтен сорауларга җавап бар, һәм безнең динебезнең нигезе, асылы ул да булса бу китапта, Коръәни Кәримдә бар. Һәрбер сорауга җавап монда бар. Хәтта мәзһәбебез дә
юлыбыз да, иғтикадыбыз да бу китаптан чығарға тиеш. Шулай бит, келешесіз? Яғни иғтикадыбыз да бу Құрәндә, бу иң зур акыды китабы, бу иң зур фикх китабы, бу иң зур тарих китабы. Тарих үш төрле була ала. Шулай бит? Үткән заман, үткән вакыт, киләчәк һәм хәзерге вакыт. Үткән турында монда хәбәрләр бар. Бөтен әйбер турында монда хәбәр бар. Хәзерге вакытта яшьләребез психология белән шөгыльләнә башладылар. Мин аларга әйтәм, Коръанга кайтыгыз. Теге әллә нинди динсезләрне укыганчы, Коръаннан психологияны өйрәнегез. Чөнки кешене кем бар әйтте? Аллаһ. Бу китапта Аллаһның сүзе. Димәк, кеше турында бөтен мәгълүмат монда бирелгән. Бөтен мәгълүмат бар. Мәсәлән, бер мисал китерик. Юсуф сүрәсе. Юсуф сүрәсендә Зулейха Юсуф алейхиссәламгә бик ашык була. Бик ашык була. Ләкин Юсуф алейхиссәлам бирелми, кача, ишектә дә аның ире керә. Кергәндә аларны күрә. Хәзер бу хатын-кыз нәрсә дип әйтә? Мен арады әһлика, синең әһлене, синең хатынына тиге явызлык теләгән кеше белән син нәрсә эшләмәкче буласың дип әйтә. Беренче буларак. Ул бит гаепле. Ул нәрсә дип әйтә? Син нәрсә эшләмәкче буласың аның белән. Ягъни бу сүз белән бу хатын-кыз ике максатка ирешә. Беренче чиратта ул бит бик гашык Юсуфны ярата. Аның ире аны үтермәсен дип ул ике әйбер тәкъдим итә. Син бәлки аны кыйнарсың? Яисә түрмәгә ташларсын. Син нәрсә эшләмәкче буласың аның белән? Ягъни тәкъдим дә итә. Ике фикер күрсәтә. Ягъни башка фикер аның башына уена кермәсен дип. Үтерим дип фикер кермәсен дип, чөнки ярата. Беренче максат, икенче максат мин гаепле түгел, ул гаепле. Ягъни үзенә дә яклый, Юсуфны да якламакчы була үзенчә. Психология бит бу. Аннан соң хатын-кызларны ничек өйрәнәбез? Хатын-кызларга карар кылу бик авыр. Алар өчен карар кылу бер фикергә килү бик авыр. Кайдан беләм мин? Коръаннан. Коръанда укыдым. Нәмл сүрәсендә Балкыс турында. Балкыс турында әйтәлә, Сулейман алейхиссәлам хат җибәрә. Калат я айхал малау инни улкия илайя китабун карим. Әй минем кешеләрем, генералларым, тиге якыннарым, миңа бер хат килде. Карим, шәрәфле бер хат килде. Иннаху мин Сулеймана, бу хат Сулейман алейхиссәламдан. Ва иннаху бисмиллахир рахманир рахим. Бу хат бисмилла белән башлана. Алла таалу алейя ва туни муслимин. Кашан сез тиге миңа буйсынып мусульманнар буларак миңа килерсез дип хатта әйтәле бу мәктубта. Калат я айхал малау. Бу хатын кыз нәрсә дип әйтә? Әй минем кешеләрем, якыннарым, афтуни, миңа бер фатва бирегез, аңлатыгызчы. Аңлатыгыз фи әмри. Ма кунту катыватан әмрен хатта тәшһадун. Чөнки мин бер фикергә, сез әйткәнчә, мин бер фикергә килә алмыйм дип әйтә. Шуннан без аңлыйбыз, хатын-кыз бер фикергә, хатын-кыз өчен бер фикергә килү бик авыр. Үз иптәшебездән, хатыннарыбыздан да беләбез. Мәсәлән, бер ковер кирәк булса, кибеткә керәбез, ирләр буларбыз. О, ярар, бу булсын, 5 минут та узмый, шулай бит? Ярар, бу шамаса, бу булсын. Хатын-кыз ярты сәгат сайлый. Юк, бу тесе шулай түгел. Аның ворсы тегеләй, булай, бу күзләргә туры килмей, шторларга туры килмей. Шулай бит? Хатын-кызларга фикергә килү бик авыр. Коръаннан бу психологияны без өйрәнә алабыз. Мәсәлән, Тахрим сүрәсе. Тахрим сүрәсе 28-нче җүзнең соңгы бите. Вадараballahu мәсәлән лилләзина кафару мраата нух ва мраата лут. Мәсәлән, бер кеше турында әйтелсә, бу кешенең хатыны намаз укымый. Без нәрсә дип әйтәбез? Значит, димәк ул бик зәгыйф кеше, вагаз кыла алмый, дагъват кыла алмый. Яисе бу хатын кызның ире исерек килеш, аны исерек килеш күрде, ул намаз укымый, мәчеткә дә йөрми. Без әйтербез, вот син аның белән торма, бу синең ирең бик начар. Шулай бит әйтербез, шундый уйлар, фикерләр башыбызга килә. Хәлбуки, Коръәнгә таянып, без ничек уйларга тиеш? Ва дараballahu мәсәлән лилләзина кафару. Аллаһ кафирләргә бер мисал китерә. Мраата нух ва мраата лут. Нух һәм Лут алейхи мәсәләмнең хатыннары турында мисал китерә. Каната тахта абдайни мин ибадина салихайни фаханатахума. Алар икесе дә иң якын пәйгамбәрләребез янында яшәгәннәр. Шулай бит? Нух алейхиссәлам гади генә пәйгамбәр түгел, ул бит улул азым, 5 олы пәйгамбәрләрнең берсе Нух алейхиссәлам. Һәм ул аның иптәше, аның хатыны, ул бит
аны уртак балалары бар, аш пишырган, бергә йоклаганнар, бергә торганнар ничә еллар буе, ләкин шуңа карамастан ул бит кафир булды. Кабул итмәде тәухидне. Зур пәйгамбәрнең хатыны кафир булгач, дусларыбыз турында без нәрсә уйларга тиеш? Лут алейхиссәламнең хатыны кафир булды. Нух алейхиссәламнең малае да кафир булды, шулай бит? وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِّلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْنَ أَنَّ سُنْ مُؤْمِنَرْغَ مُسْلِمَانَرْغَ رَبُّبُز مِثَال كِتَرә فِرْعَوْنның хатыны турында, Асия турында. Ул мин илаһ дип мактанып йөрде фирғаун. Ә Асия анабыз ул мؤмин. Бер Аллаһка ышанган, инанган хатын-кыз булды. Шул нисбәттән фирғаун аны үтермәкче булды. Ул нәрсә дип әйтә? Идқалат Рабби бинли индака байтан фил дженнати ва наджини мин фирауна ва амалихи ва наджини мин ал-кауми аз-залимин. Улар алдыннан ул шундый дуа кылды: "Эй Раббим, наджини мине кыткар. Бу залимдан, бу кешеләрдән, бу фирауннан иншалла дженнәттә синең белән берлектә буласым килә, эй Раббим" дип вафат була. Күрдегезме мисаллар? Димәк, безнең иътиқадыбыз, димәк, безнең фикъыбыз, аңлаешыбыз Коръәннән алынырга тиеш. Коръәндә без аны өйрәнә алабыз, җәмәгать. Хәзер бер ничә мисал китерермен сезгә. Мәсәлән, фикъыны без ничек өйрәнәбез? Безнең мәзхәбебездә, хәзер Ханафи мәзхәбе турында сүз алып барам. Шундый кагыйда бар. Беренче шартта без аятка карыйбыз. Кемдер әйтә, вот без сүннәт буенча яшибез, ә сез имеш мәзхәб буенча яшисез. Беренче шартта без аятка карыйбыз. Аннан соң мухалиф бер аят хадис булса, мәсәлән, ахад, яисә заиф хадис булсын, мутаватир булмаган шакта, мутаватир булмаса, бу хадискә без аят аша мәгънә бирәбез. Мантыклы бит. Чөнки беренче чиратта безнең кулыбызда Коръән бар. Әгәр дә бер хадис заиф яисә ахад хадис туры килмәсә аяткә, аятка капма-каршы булса, без бу хадисне ничек кабул итик? Кабул итә алмыйбыз. Шуңа күрә без аят аша бу хадискә мәгънә бирәбез. Әгәр дә бу хадис мутаватир булса, мутаватир дәрәҗәсенә ирешсә, бу хадискә без бу хадисне аятны аңлаганда кабул итәбез. Мәсәлән, хәзер тәхәрәткә килгәндә, Маида сүрәсенең 6-нчы аятендә: "Иза кумтум иля салати", намазга басканда, "фахсилу вуджухакум", йөзләрегезне, битләрегезне юыгыз, "ва айдиякум иля марафик", "вамсаху би руусикум ва арджулакум иля аль-каъбайн", аякларыгызны юыгыз дип әйтәлә. Дүрт фарыз. Димәк, аякларны юу ул фарыз, шулай бит? Аякларны юу ул фарыз. Мәсих кылу, кулларны юу, битне юу, дүрт фарыз бар. Абу Ханифа хәзрәтебез беренче теге бу хадисне белмәгәндә, юк, ул хадисне белә иде, аннан соң ул әйтә, ул бу хадис мутаватир булганын аңлаганнан соң мәсихкә, мәсих шитекләр бар бит, шитек теге. Шитек, шитеккә мәсих кылу рөхсәт ителә дип әйтте. Чөнки ул бит аятка каршы килә бу хадисләр. Ләкин мутаватир булгач, без аны кабул итәбез. Мутаватир булгачыннан без аны кабул итәбез. Хәтта иғтиқат китапларына да уанара джаваза. Без мәсих кылу, рөхсәт мәсих кылуга рөхсәт итәбез дип әйтелде безнең китапларыбызда, җәмәгать. Хәзер әйдәгез бер хадискә кайтабыз. Әйю мамраатин, Абу Даудта бу килә, накахат бигайри идни валийиха фа никахуха батилун. Әгәр дә бер хатын-кыз валийның рөхсәте булмыйча никахланса, кияуга чыкса, фа никахуха батилун, аны никахы батыл, дөрес түгел дип, шундый хадисне ишеткәнегез бардыр дип беләм. Чөнки ул бик торалды. Ханафи мәзхәбегездә шулай дип әйтәләр безгә: "Хата бар, Абу Ханифа хәзрәтегез ялгышты имеш. Чөнки вали Валинин булуы валинин рөхсәтенә шарт буларак кушмый. Ә монда бу сахих хадис бар. Безнең кулыбызда сахих хадис бар. Әйдәгез бу хадискә кайтик. Хатын никах турында нинди аятлар бар? Бакара сүрәсенең 229-нчы аятта: "Ан-никаху марратан, ат-талаку марратан". Талак ике тапкыр була. Ике тапкыр була. Талак ике тапкыр була. فإن طلقها 30-нчы аятта 230-нчы аятта فإن طلقها әгәр дә 3-нче тапкыр талак бирсә فلا تحل له бу хатын-кыз аңа хәләл булмас аятны дәвам хәтта танки хазауҗан гайра хәтта башка иргә чыкканча кадәр
Бу хөкемне барыгызды беләсез. Ихтибар итсәгез, хәтта танкиха чыкканчага кадәр аны беркем бирми бу хатын-кызны, ул үзе чыкканчага кадәр үзе чыгарга тиеш кияуга. Шулай бит? Үзе чыгарга тиеш. Кемдер әйтә, "Юк, Бухаридагы хадис каршы килә. Хәзер бу темага калышлы аят бар, безнең кулыбызда аят бар. Бу аятны инкар итә алмыйбыз. Хатын-кыз үзе чыга ала" дип аят сөйли. Шулай бит? Хатын-кыз кияуга үзе чыга ала. Хәзер әйтәләр, "Юк, рөхсәт алмыйча хатын-кызның тиге валинең рөхсәте булырга тиеш." Хәтта тәстәзину Бухарида килә. Изен рөхсәт сорамыйча кияуга бирмәгез. Теге Сайиба бикра булса, теге кыз булса, аны Сайиба булса, тул хатын булса, сорарга кирәк дип әйтәлә. Бикра булса, кыз булса, рөхсәт алыгыз. Кайфа изнуха я Расулуллах. Аның изен рөхсәте ничек була? Шыпырт кына дәшмейше торса, бу аның рөхсәте. Хәзер бәлки күбегезнең тиге кызлары бардыр. Хәзер тиге кияуга биргәндә, әгәр дә сорасасы бит аны аңлыйсыз, аның фикерен беләсез. Ул да шыпырт кына утырса, йылмайып утырса, әйе, кабул итә дигән сүз. Сез аңлыйсыз аны. Әгәр дә каршы булсаң да кыямәт булачак бит. Ул бит шыпырт кына утыра алмый, утырмаячак. Нәрсә эшлисен әтием, юк, бу миңа ошамый. Шулай бит әйтәчәк. Шыпырт тыныч кына утыруы да аның кабул итүе дигән сүз. Ул кабул итәргә тиеш, чөнки бу беренче. Аннан соң бу хадис линафил камал килде. Ягъни бу никахта баракат юк дигән сүз. Без дә әйтәбез. Андый никахта баракат юк. Ләкин шундый никах укылса, валисыз никах укылса, бу никахта баракат юк, ләкин алар зина кылучылар дип әйтмибез. Шул гына. Ягъни вали кирәкме дип әйтмибез. Вали кирәкме дип әйтмибез. Вали кирәк, ләкин булмаган шакта аларның никахы сахих булып санала. Аларның никахы барыбер сахих булып санала. Мәсәлән, кайшак шариатыбызда сахих булган әйбер тыелган әйбер булырга мөмкин. Мәсәлән, бай'у сахих. Тиҗарәттә, мәсәлән, мин килеп бер кешедән тиге шарап алсам, акча биреп, бай'у тиге сделка ул сахих булып санала, ләкин ля яҗуз, рөхсәт ителми. Сахих булса да, бу сделка, ягъни бу шарапны алу рөхсәт ителми, шулай бит? Ләкин сахих, чөнки акча бирдем, кибеткә килеп түләдем, ул сахих, тиге шариат ягыннан карасак, сахих була, ләкин ля яҗуз. Ләкин шул ук вакытта тыела. Хәзер линафил камал дип әйтик, шундый хадисләр бар, мәсәлән, салату лиҗарил мәсҗид илля фил мәсҗид. Кайбер күршеләренең намазы юк, тиге мәсҗид күршесенең намазы юк, мәгәр мәсҗиддә генә. Ләкин барыбыз беләбез, әгәр дә без мәсҗид янына торсак та, үз бүлмәбездә, иебездә, фатирыбызда намаз кылсак, ул сахих була, ләкин без җәмәгать савабыннан махрум калабыз. Шул нисбәттән бу хадистә дә әйтә, ля салата, аның намазы юк. Ягъни баракат юк шундый намазда дип әйтәле. Ләкин намаз ул сахих була, намаз кабул була, Алла бирсә. Ләкин 27 яисә 25 дәрәҗәдән тиге ул махрум кала бу кеше. Бу никахта сахих, ләкин баракат юк. Чөнки ати рөхсәт итмәде. Әти рөхсәт итмәсә, вали рөхсәт итмәсә, бу никахта баракат юк. Ләкин ул шартмы, юкмы? Чөнки бу хадис аятка каршы килә. Аның дәлилләре бик күп. Тагын карыйк, аның дәлилләренә кайтсак. Бу хадис Әйю мамраатин Абу Даудта килә. Бу хадис Абу Даудта килә. Аны Айша анабыздан бу хадис. Айшадан Урва, Урвадан Зухри, Зухридан Сулейман бин Муса, рахматулла алейхим, китерә бу хадисне. Сәәлә ибн Джурейч, бер вакыт ибн Джурейч, рахимулла, Зухридан сырый, бу хадис турында фәләм яарифаху, ул бу хадисне белмәгән. Шул нисбәттен Абу Ханифа хазратыбыз нәрсә дип әйтә, ли инкари рауи, әгәр дә рауи кеше хадисне инкар итсә, бу хадис дәлил була алмый. Дәлил була алмый. Мәсәлән, Мухаммад хазар шулай дип әйтте. Ул әйтсә, валлаһи билләһи шулай әйтмәдем, бу минем сүзем түгел. Ну инде туктай хазар, без уже тараттык сезне сүзегезне. Юк, мин әйтмәдем. Ягъни бу сүз дәлил була алмый. Киләчәктә бу сүзне без куллана алмыйбыз. Зухри бу хадиснең рауи. Бу хадисне инкар итсә, без таянырга мөмкинме бу хадискә? Таяна алмыйбыз. Аннан соң Айша анабызның гамәле капма-каршы иде бу хадискә. Бу хадис бит Айша анабыздан килә. Канат инди джария минал ансар фазаваджтуха. Ансарлардан бер кыз минем янымда иде, мин аны кияуга бирдем, өйләндердем дип әйтә Айша анабыз. Бу нәрсә дигән хатын-кыз бер кашан вали була алмый, була алмагач, никахы да сахих булгач, вали бит булмады. Ягъни Айша анабызның гамәле
капма каршы иде. Ягъни кыскача гына нәрсә әйтә аңлатмакчы булам. Абу Ханифа хаталанмады. Бик зирек, бик тирен карап, аятка таянып гамәл кылды, фәтва бирде. Аятка таянып фәтва бирде. Азан кемдер әйтә, сахих бит хадис Абу Даудта килә. Кайшактыгы Бухари عندندا بخاري فكر بو انشاء صحيح بولغان حديث يايس مسلم اشن حديث صحيح بولغان حديث بخاري صحيح توغل بخاري اشن صحيح توغل مثلا امام مسلمنن امام مسلم رحم اللهنن شوندي قاعده بار اكي راوي راويان اكي راوي اشراشرغا بر وقتتا ياشرغا تييش مثلا بر حديثني تكشرب بارابس جرح وتعديل قريبس كليب جيتك хәзер ике рауи бар. Бу кеше бу кешедән алдымы, юкмы? Алар бер вакытта яшәмәгән икән, аның очрашулары мөмкин түгел. Шул нисбәттә шуңа күрә без бу хадисне кабул итмибез. Ягъни ике рауи, ике передатчик бер вакытта ук яшәргә тиеш булганнар. Ләкин Бухари юк дип әйтә, алар очрашырга тиешләр. Ягъни очрашу турында безнең кулыбызда дәлил булырга тиеш. Ягъни муслим тарафыннан кабул ителгән хадис кайшак Бухари тарафыннан кабул ителмәгән. Ягъни Бухари сахих дип әйтә, аның биш шарты булган, Муслимдә бу шарт булмады. Ягъни хәзер Абу Дауд бу хадисне бәлки кабул итте, ләкин Абу Ханифа әйтә, юк, мин кабул итә алмыйм, чөнки рауи Айша, Урва, Зухри, Сулейман бин Муса Зухри бу хадисне инкар итте. Бу хадис турында хәбәр бирелгәч, ул әйтә, юк, бу хадисне мин белмим. Ләкин карале, шылбырда синең исемең бар. Юк, мин тапшырмадым бу хадисне, дип әйткәч, бу хадистә дәлил була алмый. Тагын нинди мисал? Мәсәлән, сафар вакытында без хәзер мусафирлар. Уфага килдек, юлда Аллаһка шөкер мәчетләребез бар, тиге тәкъвимгә карап, мәчетләрдә туктап намаз укыдык. Кыскартып укыдык, шулай бит? Кыскарту ул безнең мәзхәбездә ваҗип, кирәкле гамәл. Без кыскарттык, Аллаһка шөкер, ләкин берләштермәдек. Кемдер безгә әйтә дә, берләштерегез, Шафи мәзхәбе буенча ярый. Безнең мәзхәбебездә ярамый. Ник алай? Чөнки Ан-Ниса сүрәсендә инна салата канат алял муъминин китабан мавкута. Чөнки һәр бер биш вакыт намазының үз вакыты бар. Биш вакыт намазының үз вакыты бар. Биш вакыт намаз турында Коранда әйтелгән. Әйтелгән: "Фасбир аля ма якулуна ва саббих бихамди раббика кабла тулуъ аль-фаджр". Кояш чыкканчага кадәр иртәнге намаз. "Ва кабла гурубиха" батканчы икенде намаз. "Ва мин ана ил-лейли" төн уртасында ясту намаз. "Ва атрафан нахар" кынын ике ягында да иле завал һәм ахшам намазы. "Ляллака тарда" шаят бәлки син риза булырсың бу әмербездән. Коръәндә дә биш вакыт намаз турында әйтелгәч, биш вакыт намазының да үз вакыты булгач, без ничек берләштерә алабыз? Хәзер безгә хадис китерәләр. Бу хадис дип әйтә, Пәйгамбәр сәллаллаһу алейһи ва сәлләм бер хадистә берләштергән. Ләкин бу хадисләр сахих булса, алар бөтенсе хаҗ турында, хаҗда да без берләштерәбез. Арафатта Джаму тәкъдим һәм Муздалифада Джаму тәхир. Джаму тәкъдим бездә сүннәт, Арафатта Джаму тәхир, Муздалифада бездә ваҗиб. Ясту вакытында ахшамны ясту белән берләштерәбез хаҗда гына. Чөнки бу хадисләр хаҗ турында. Каршылык күрсәтми ул мутаватир хадисләр. Хаҗ вакытында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм берләштергән. Һәм без аятка каршы бармыйбыз. Чөнки аят бар. Биш вакыт намаз турында әйтә безгә аят. Без әйтик, юк, сафарга килгәндә, сафарга килгәндә бер кишле хадис таба алмыйсыз. Хаҗ турында бу хадисләр. Хаҗда да без дә хаҗда берләштерәбез. Ягъни каршы бармый бу аятка. Аннан соң джам дигән әйбер джам сури джам хакыйкы бар. Джам сури нәрсә дигән сүз ул? Джам хакыйкы. Ягъни иле вакытында хәзер мин иләне укыгач, икенде белән берләштерсәм ул джам хакыйкы була. Джам сури на стыке времен, дип әйтәбез. На стыке времен. Ничек ул була? Мәсәлән, илә намазы килеп чыга, икенде керә. Хәзер без сәфәрдә, хәзер Казанга кайтканда, мәсәлән, туктадык, тәһарәт алдык, яңартык тәһарәтебезне, кара әле 5 минут калды, икендегә 2 рәкатыбызны башкардык, берничә минуттан соң икенде керә, аны да укыдык, берләштергән булабыз. Бу джам сурри. Һәм сахабаларның гамәленнән без аны күрәбез. Пәйгамбәрбез шулай берләштергән. Хәзер кем әйтә ала, Пәйгамбәрбез сосын аятка каршы барган? Юк. Аят буенча да гамәл кылды, хадис буенча да гамәл кылсак, ул шулай була. Шуңа күрә, беркем әйтмәсен, безнең мәзхәбездә хаталар бар. Һәрбер хатаны
ул хата түгел, ул безнең наданлыгыбыз гына, кайчак без белмибез гына. Шуңа күрә шундый фикерләр туа. Ләкин безнең мәсхабыбызда Аллаһка шөкер бөтенсе уйланган, фикерләнгән, китапларга салынган, һәрбер фикернең, һәрбер фәтваның нигезе бар, асылы бар. Һәм Аллаһка шөкер безнең хәзрәтебез Абу Ханифа рахимуһуллаһ бу китаплар аннан килә, безгә кадәр килә, аның шул бердә килә. Хәтта имам Шафи рахимуллаһ, аннасу ияло, бөтен кешеләр мохтаҗ Абу Ханифага дигән. Хәтта имам Шафиның бер шигыре бар, фаля لقد زان البلاد ومن عليها امام المسلمين ابو حنيفه شهرلар авуллар парланды нурланды имам абу ханифаның килүе белән لقد زان البلاد ومن عليها امام المسلمين ابو حنيفه باحكام واثار وفقه كايات الزبور على الصحيفه аның хөкемнәре аның китаплары аның фикерләре белән Забурдагы аятлар сыман бөтен дөнья нурланды дип әйтә Имам Шафи. Һәм бу шигырьнең ахырында фалаанату раббина аъдада рамлин ала ман радда каула аби ханифа. Имам Шафи әйтә. Һәм бу дөньядагы кум сайысына туфрак кадәр лагънат булсын бу кешегә ул Абу Ханифаның фикерләрен кабул итми. Абу Ханифаның фикерләрен кабул итмәүшегә лагънат булсын дип әйтә Имам Шафи рахимуллаһ. Фалаанату раббина аъдада рамлин ала ман радда каула аби ханифа. Шакыр бу имамнарны без яратабыз, Имам Абу Ханифаны, Имам Шафины, Ахмад бин Хамбалны, Имам Маликларны без яратабыз. Аларның юллары белән барырга барыбызга да насип булсын. Һәм йомгаклап бер фикерне әйтәсем килә. Бу фикер Коръан турында. Без әйтик бит, бөтен сорауларыбыз Коръанда бар. Бөтен фетвалар ул Коръаннан чыга. Беренче чиратта без ханафиләр буларак Коръанга карыйбыз. Аннан соң хадискә мәгънә бирәбез. Ягъни безнең фетваларыбыз бер фетва да Коръанга каршы түгел. Бер фетва да Коръанга каршы түгел. Зәгыйф хадисләрне без кулланмыйбыз. Беренче чиратта без аятка карыйбыз. Чөнки Коръан белән бәйле бар нәрсә үзеннән үзе бийек була, зур була, олы була. Беренче мисал Джибраил алейхиссалам Коръан белән килгән һәм шуңа фәрештәләренең башлыгына әверелгән һәм рухул амин дип атала башлый. Ул бит Коръан белән килә, башка фәрештәләрдән аерылмалы буларак ул рухул амин, ин олы фәрештә булып санала. Икенче мисал Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Пәйгамбәребезгә Коръан индерелә һәм ул беренчеләренең һәм соңгыларының башлыгына Хатимул Анбия, ягъни пәйгамбәрләрнең иң яхшысына әверелә. Иң олы, иң зур пәйгамбәр. Аңа Коръан килде. Өченче мисал. Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямның өмметенә Коръан бирелә һәм ул иң яхшы өммәт була. Кунтум хайра умматин. Иң яхшы өммәт сез булдыгыз. Дүртенче мисал. Коръан Рамазан аенда индерелә һәм ул барлык айларның султанына әйләнә. Бишенче мисал. Коръан Кадер кичәсендә иңә һәм ул барлык төннәрнең иң яхшысына әйләнә. Ягъни кыскача гына әйткәндә, әгәр Коръан кешенең калбына керсә, ул кешеләрнең иң яхшысы булачак. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям булай дигән: "Хайрукум ман таәлләмәл Коръана ва әлләмәһу". Сезнең иң яхшыгыз шулдыр ки, кайсыларыгыз Коръан өйрәнде һәм аны башкаларга өйрәтте. Әгәр Коръан синең тормышына керсә, синең төнең һәм көнең иң яхшы төн һәм көн булачак. Синең иң яхшы көнең Коръан белән үткәргән көнең дип әйтәлә. Һәм Аллаһ субхана ва тааля барыбызга да Коръан буенча гамәл кылырга, аны аңлап, ятлап, аны Коръан буенча гамәл кылырга насып итсен. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون إن الدين عند الله الإسلام الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد وآله وصحبه أجمعين
تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شراف الصفي، فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الأربعة ذوي القدر الجلي وشرف علي سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن باقية من العشرة المبشرة، وعن العمين المكرمين عند الله محترمين عند الناس سيدنا الحمزة والعباس، وعن سبتين الجليلين سعيدين شهيدين سيدنا الحسن وسيدنا الحسين، وعن سائر الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين، واكتب الصحة والسلامة علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين والحاضرين والغائبين من أمة محمد عليهم أجمعين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.